Анар мына онытылган беренче итеп мына безгә хөкүмәт ярдәм итте. Үзебездә тырыштык. Бигрәк тә инде анда тырышлыгы Махмутовлар гаиләсенең, Альбина һәм Фәрхат, тагын 2 балалары да катнашты, Самат та катнашты, Фәрзәнә дә катнашты. Алар гаиләләре тырышлыгы буенча инде аларның иптәшләре тырышлыгы буенча беренче итеп без былтыр уздырган идек, без чыршы бәйрәменә дип кенә, быел без аны ясадык, нардылган дип әйтәдек та, безгә хөкүмәт та 150 мең акча бирде. Ул чыршы мәчән матурына уздырдык. Айырма булды, миңа үземә менә былтыргысы күбрәк ошаган иде. Быел да матур булды, спектакль да китердек, Казаннан матур гына куйдылар, баллар да булды. Но миңа кажется, баллар быел ничектер бүтән чара булды. Нәни балалар быел әзрәк булды, былтыр матуррак булган иде. Менә безнең киләчәккә булган эшләребез турында әйткәндә, менә нәрсә әйтәсем килә. Без бит күптән сөйләбез, безнең шундый матур яраткан әйтебез бар, бердәм булыйк, бергә булыйк дип һәрвакыт без сөйлибез, әйтәбез. Бердәмлек, бердәм булырык, ул нәрсәдә качан гына була. Безгә нинди максатыбыз ул бердәмлектә. Нәрсә без бердәм булып, нәрсә эшләргә килибез. Нинди уңышларга, нинди нәтиҗәләргә килергә килибез бердәмләшеп. Менә бүгенге көндә бердәмләшергә минем уемча безнең бар важная составляющая это коммуникация. Татар дуслык сайтыда, Татарлар Самара.org сайтыда, Сәлам газетасында, Бердәмлек газетасында, santatnews.ru, Самар татарлар журналы безнең менә халыкыбызны берләштерергә, халыкыбызга бер-берсе турында сөйләргә, халыкыбызны бәйгеләргә чакырырга мөмкинлекләребез киңәйде. Телевидениегә безне әтәсе килә, шәһәр администрациясе отдельный рәхмәтебезне менә ничә еллар буе инде Рәгат абыйны чакырган иде, азар белән очрашуга, шунда сөйләштек, шунда Самаргизга безне уздырдылар. Универсаль формат дигән передачада без айына 1 мәртәбә, 2 мәртәбә барабыз, татар бәйгеләре турында сөйлибез, татар тормышында сөйлибез. Кызганычка каршы Губерния каналында да, Губерния FM каналында радиостанция бездекеләр 40 миллион пока яшкәннәре дә юк. Но анда йөрергә кирәк. Минем по твердому моему убеждению, әгәр дә без анда барып төшеп утырсак, безнең шундый кешеләребез бар, шундый темаларыбыз бар, шундый уйларыбыз бар, безне уздырыгыз дип хат язсак, сорасак, кайда китмиләр, безне уздыралар. Без инде безысходности укыган буйсагыз, буны ахыргы журналның ахыргы санында ул теманы күтәрдек. Чөнки январь айында безгә FM частотасын Татарское радио Самара дигән оешмага ул частотаны безгә бирмәделәр. Без анда 200 мең чамасы үзебезнең балыбызны түктек куйдык, ул частотаны чыгарыр өчен. Кызганычка каршы аны Комсомольская правда дигән организациягә бирделәр, ул частотадан китте. Но ул частотаны ачар içinde 6 миллион гына лицензионный сбор һәм ул радионы һәр ай сайын 150-200 мең чыгарга кирәк дип мал, чтобы радио эшләп барсын. Безнең уебызча, менә мен инде Осиповга әйттем, язышып барабыз шунда. Әгәр дә безнең ТРК губерниядә, FM губерниядә не будет национальных редакций со знанием национальных языков, мордовского, чувашского, татарского, только наши Рим Равильный, который круглыми сутками работает там, или другие, которые круглыми сутками работают, эти передачи потянуть на общественных началах не смогут. Меценатов, которые каждый месяц готовы вкладывать в это 250-300 тысяч рублей, мы тоже вряд ли найдем. Швейчен Сарага Кирек, вчера Сагада губернатор Блян, это Кирек. Там вот губерния ФМ это полностью в областной собственности, это радиостанция и возможность поэтому повторить радио 7, который когда-то уже было на территории Самарской области до 2003 года, это настоятельная необходимость и возможность, которой мы должны пользоваться. Самарказа 2015, мне кажется, ЗАГС Термин турында, но оргкомитет кебек жилган булсак та, как только с залом определились, мы на Бигентау сөйләштемәле, бирәлә безгә, без сырадык, вот когда с подстилаткой встречались, попросили, нам нужен театр и балет, это проведение финала данного конкурса, это в конце ноября, начале декабря. Пока нам не ответили, качан отжава булса әгәрдә, без аны әгәрдә булышабыз дисәләр, ул конкурсның үзен уздырырга 500 мең чамасы акчаны без җыештыра алабыз, по моему твердому убеждению, опять же. Тагы нәрсә? Biz bildiğinde bizge uzlaşırga, bölüşürge asıl neyimiz yok. İlk haftalısı bile işlep barabız, şahri haftalı bile işlep barabız. Bizge yardım etmemiz, alarga indi Tugantel işmasının çaralarında katlaşkan yardım için zor rəhmətlər. Etip ararga da yok, lişnin ne buzet, tamır kat etsen kayıplememiz indi. Значит, bizden, бар tağın bizden şimdi организация, она особняком стоит, культурно-исторический фонд Булгарское наследие. Вот этот монумент крылатому барсу, молебен у Мурманского городка, книга
цивилизация волжских булгар, наследие волжских булгар, кино чыктылар чыгарды культурно-исторический фонд, ушул кинога 500 мыңча максакчы мал төгүлдү ул кинога, ул киноны тоже күрсәттеләр. Мына антурда бәлки гомер булар үзәйтеп әйтергә кирәк дип санар. Мына безнең шундый уебыз бар. Туган тел оешмасы да, өлкә автономия, шәһри автономиядә чыгарырга администрациягә шундый ни белән, тәкъдим белән предложите, может быть, за наш счет пока, Иким автобус, средства массовой информации, департамент туризма, департамент экономического развития торговли Самарской области и города Самары съездить в Булгар. Мен Шамифның помощницына Имгат Тутарович шалтыраттым, алар әйттеләр, мөмкин диделәр, безгә хат языгыз, без сезне каршы алырга риза. Хәлдә килгән ярдәм итеп ашатырга кемдә вәгъдә бирмәде, но каршы алабыз, экскурсовод бирергә тырышырбыз, организоваться, то есть чтобы это было максимально эффективно и полезно, будем помогать диделәр. Шуны ярдәм итәбез диделәр. Шуның өчен ул эшне без уздырабыз дидебез. Алар безгә предложили сделать это 23 мая, когда будет день принятия официального ислама в Волжской Булгарии. Там большого народа не будет, поэтому ваша делегация спокойно уместится и что-то повидает, и что-то прочувствует диделәр. Шуның өчен Гомер Буланович 20 майга аны планлаштырырга кирәк.